Бер бәләкәй генә бер кызчык кирәк. Кая әле? Ә, монысы ала алмас моны. Менә, менә, әйдә әле, әйдә, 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 кил әле, сеңлем, кил әле. Менә, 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 кил әле, кил әле, кил әле, кил әле. Сиңа бер сорау биреп китәм. Син Күңел радиосының кайсы ешлыкта тотканын беләсеңме? Белмисеңмени? Әкрен генә әйтәм соң әтисе-әнисе. 67. Ой. Ой. Күңел радиосы. 67,79 яшендә төшеп Күңел радиосы. Куябыз. Чыга, чыга, Алла Рухыйны чакырабыз. Барабанны кайсы якка әйләндерәбез? Бисмилла рахмани рахим, әгузу биллаһи минәш шайтанир разим, әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин. Латау як. Юк, бу кыз әйләндерә. Әйләндер җибәр әйдә. Тәгәрәтеп төшереп, төшереп киткәч, әйдә, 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 алкышлар. Хоккейга әйләндерәбез. Әйдә, әйләндер. Сезгә ошыймы, миңа ошый. Туктыйбызмы? Или тагын бераз әйләндерикме? Ошаса, әйдә әйләндерик сәнәм, әйдә нәрсә. Вакыт бар ич әле, әйеме? Булды, булды, җәмәгать. Я башлары әйләнеп, кешеләр кайтып китә башларлар. Так, моның тишеге кая чыкты? Тишеге юкка чыкты дип торабыз. Һә, күзләреңне йом. Авызыңны ач. Ой. Ой. Әйдә, кулың, кулың белән бер билетны ал әле. Берне генә әйме, берне, берне генә. Так, икәү чыга күрмәсен. Так. Ой. Җәмәгать, Руслан Кираметдинов. Ничәнче? Күрәсеңме? Менә бу ничә? Мәктәптә укыйсыңмы син? Юкмы әле? Ә, мәктәп белән ничәнче рәт? Сигезенче. Рәт. Рәт. 350 урын. 48. Сигезенче рәт, 48 нче урын. Гармунчы. Ой-ой-ой. Алкышлар безнең җиңүчебезгә. Сигезенче рәт, 48 нче урын. Алкышлар, хөрмәтле дуслар. Исемегез ничек була? Роза Закиевна. Роза Закиевнага алкышлар. Кайсы бистәдән килдегез? 40, 40-нчы. Әллә сез дә телегезне йоттыгыз инде дә. Монда килеп торган сеңлем хәзер сиңа да каушадыгызмы? Каушатыр да, конечно, монда 300 тәңкәгә билет алып килеп, ике егет арасында 30 меңнең телевизор алып киткәч. Әлбәттә. Ну, аны 25 мең генә түлисе була, әйеме? 5 меңе бушка. Так, бу концертка каян белеп килдегез? Күңел радиосыннан. Әхмәт, әлбәттә, Чаллы телерадиокомпаниясеннән ишетеп килгәнсездер, шулаймы? Шулай. Роза Закиевна бит, әйеме? Роза Закиевна. Хәзер менә Роза Закиевна сүзендә катып, синең исемең ничек булды, матурым? Динара. Динарага да безнең әлбәттә инде бүләгебез бар, хөрмәтле дуслар. Менә Күңел 67,79 ешлыкта тотучы Күңел радиосыннан менә шушы бүләкне, менә бу Күңел радиосын торган бер аппарат, әйеме? Монда йоклаганда да, ятканда да, торганда да син һәрвакыт чәй эчкәндә дә гел Күңел радиосын тыңларга тиеш буласың, ярыймы? Тыңларсыңмы? Әйбәт, ярар. Ярар. Сүз бирәм. Сүз бирәм. Күңел радиосында йоклармы? Күңел янын. Күңел радиосында түгел, Күңел радиосы белән бергә йокларсың. Күңел радиосы белән йоклармын. Алкышлар Динарга, бик зур. Ой! Ой! Иң яраткан, рәхмәт, Динар. Алкышлар. Һәм дә инде, хөрмәтле дуслар, Роза Закиевнага шушы бүләген тапшыру өчен, әлбәттә, без сәхнәбез түренә Күңел радиосының җитәкчесе Румил Карамиевны чакырабыз. Алкышлар! Кошы сезнекеме? Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар. Нәкъ менә беренче адымнарын Күңел радиосында башлап җибәргән Руслан Кираметдинов бүгенге көндә менә үзегез күреп торасыз, нинди зур заллар җыя. Һәм менә Русланның концертында Күңел радиосы тарафыннан үзенчәлекле бүләк әзерләү ул безнең матур бер традициягә әверелде. Үткән ел, хәтерләсәгез, без нәкъ шушы залда, нәкъ менә сезнең каршыгызда Күңел радиосының сайтын сезгә тәкъдим иткән идек. Бүгенге көндә әлеге сайт чын мәгънәсендә бөтен дөнья буенча сибелеп яшәүче татарларны берләштерүче, аларга рухи азык булып торучы сайтка әверелде. Без куркмыйча әйтә алабыз, бүгенге көндә безне Европа тыңлый дип, без куркмыйча әйтә алабыз, безне бүгенге көндә Кытайда яшәүче татарлар тыңлый дип. Әле менә үткән атнада гына безнең туры эфирга шалтыратып, Америка Кушма Штатларының Лос-Анджелес шәһәреннән бер Нәсимә исемле бер ханым шалтыратып, сезгә һәм безгә үзенең сәламнәрен юллады. Ә быел, ә быел без инде тагын да җитдиерәк әзерләндек, чөнки Руслан инде чын мәгънәсендә зур артист булып килә. Һәм без дә шуңа күрә менә шушындый зур бүләк әзерләргә булдык. Гомумән, 2013 нче ел ул Күңел радиосында бүләкләр елы дип әйтсәк тә зур булмас. Без Яңа елны зур бүләкләр белән каршы алдык, әле 23 февральгә генә шулай ук зур бүләкләр әзерләгән идек. Һәм бүген тагын да зуррак бүләкләрнең берсе һәм шулай ук әле иртәгә дә булачак нәкъ шундый ук бүләк. Гомумән, әлеге без рекламаны җибәргәннән соң, ике көннән соң безнең даими бер тыңлаучы әби шалтыратты, минем белән тоташтырдылар һәм бу Әби миңа сорау бирә, Румил үскәнем, сез чыннан да халыкка ике ат хәтлек телевизор бирәсеңме? ди. Мин әйтәм, апа җаным, чыннан да ике ат хәтлек телевизор бирәбез, өстәвенә, мин әйтәм, әле колыннары да бар. Чөнки менә без кечкенә генә тамашачыга күңелне тота торган радиоалгыч бүләк иттек. Һәм бу апа сорый, Румил үскәнем, жәл түгелме? ди. Мин әйтәм, апа җаным, жәл түгел, ул бит сезнең өчен. Шулай итеп, без аның белән сөйләшү булып узды. Шуңа күрә безнең бүләкләребез, әлбәттә, жәл түгел. Һәм безнең бүләкләребез, әлбәттә, барысы да нәкъ менә сезнең өчен, безнең тыңлаучыларыбыз өчен. Шулай итеп, бүген сезнең көчле алкышларыгыз астында без шушы зур телевизорны, ат хәтле телевизорны бүләк итәбез сезгә. Рәхим итеп алыгыз!